Бүген акыл батыл тапшыруында без 9 ай дәвамында барган белем көрәшенә йомгак ясарбыз. Финалистлар 3 этап дәвамында сорауларга җавап биреп килде һәм югары баллар туплады. Бүген алар биредә. Каршылыгыз Казан шәһәренең Казан федераль университеты каршындагы Шәһәбәти Мәрҗани исемендәге 2-нче татар гимназиясе укучысы Альмира Зиятдинова. Сәлам, Альмира. Саба районы Советле балалар мәктәбе укучысы Зилә Исхакова. Хәерле көн, Зилә. Кызлар икесе дә белемгә омтылучан һәм бик тапкыр. Бүгенге уен нәрсә күрсәтер икән? Тизрәк шуны ачыкларга керешик. Кәефләрегез ничек? Нинди кәефләр белән уенга килдегез, кызлар? Әйбәт. Яхшы, мин дулкынланам. Ни өчен дулкын? Финал өчен куркыныч. Финал куркыныч, ләкин моңарчы турларда сез үзегезне бик яхшы күрсәттегез, шуңа күрә дулкынланырга кирәкми. Каникулларда бәйгегә әзерләнү ничек узды, ничек барды? Шуны сөйләгез әле. Мин өйрәнгәндә ул вакытта лагерьдәем. Миңа анда өйрәнергә әзрәк авырак. Әмма минемчә мин әйбәт өйрәнеп килдем. Әзерләндегез. Яхшы, Альмира. Мин инде июль башыннан әзерләнә башладым һәм мәсәлән бер көнгә ул бер тема. Ярый, шулайда нинди сораулар сезне куркыта? Нинди темаларга сез җиңел генә җавап бирәбез дип уйлыйсыз? Мин шәхесләр темасын яхшы беләм дип уйлыйм, чөнки мин тарих һәм әдәбият белән кызыксынам. Әмма мине география турында сораулар бик куркыта, чөнки мин география буенча бик яхшы белмим. Мин бераз географик сораулардан куркам. Чөнки башка өлкәләрне мин беләм дип уйлыйм. Яхшы, кызлар, мин сезнең фикерләрегезне аңладым. Һәр барыгызга да уңышлар телим. Сез әзерме? Әзер. Шулай итеп, без сезнең белән акыл батыл тапшыруның финал өлешен башлыйбыз. Беренче турда шулай ук сезгә 3 сорау әзерләп куелган. Балаларны үзегез куясыз, игътибарлы булыгыз, җавапларыгыз дөрес булган чакта алар сезнең исәбегезгә була. Юк икән инде, исәбегезне алырга мәҗбүр буласыз. Шулай итеп, кызлар, сез әзер булсагыз, беренче сорауны яңгыратам. Заманында илдәге беренче тавышка менә дигән дикторга әйләнгән шәхес. Зилә, беренче булып син җавап бирәсең, ничә балл куясың? Мин үземә 10 балл куям. 10 балл. Мин дә үземә 10 балл куям. Кабул иттем. Демәк, җавап вариантлар. Демәк, беренче тавыш булган кешене ишетәбез. Юрий Левитан, Аркадий Гайдар, Иван Пущин, Евгений Чернышов, Николай Пирогов. Минемчә илнең беренче тавышы ул Юрий Борисович Левитан. Чөнки аның бик каты тавышы булган, әмма аның диалектик окынье булган инде. Һәм ул ул бик каты тырышкан, үзенең диалектик окыньесын бетерер өчен ул бик каты тырышкан. Һәм шуның өчен ул безнең илнең беренче тавышы булган. Шуны исем биргәннәр. Әйе. Дип саныйсың. Яни Левитан диде Зилә. Ләкин бу шәхесләр арасында тагын танылган шундый шәхесләр бар бит. Аларның берәрсе буламы синчә? Юк. Ярар. Альмира. Мин Зилә белән килешәм. Ул Юрий Левитан. Ул диктор һәм шулай ук СССР халык артисты булган. Бөек Ватан сугышы башлануы турында игълан иткән һәм шуның Бөек Ватан сугышы беткән турында да ул да игълан иткән. Дөрес, кызлар, Юрий Борисович Левитан чын мәгънәсендә кешеләргә гадәттән тыш йогынты ясау көченә ия булган. Халкыбызның фашистлар өстенә җиңүгә ирешүе турында хәбәрне җиткерү дә Левитанга гына йөкләнгән була. Афәрин, дөрес җавап бирдегез, унар балкегезне исәбегезгә. Дәвам итәбез, киләсе сорау. Вая ул нәрсә? Мин 10 балл куям. Яхшы, Зилә? Мин дә шулай 10 балл куям. Кабул иттем. Вая ул нәрсә? Лауннарның ышындагы спорылы башакчыклары, лаунның тармакланган бәбәкләре, абаганның нык телгәләнгән яфраклары, абаганның споронгилар җыелмасы, нарат башларының күрән бәбкәләре.
Минемчә, Вая ул абаганың спорангиялар җыелмасы. Минемчә, ваялар ул абаганың нык дәңгәләнгән яфраклары. Дөреслекте, Вая ул абаганың нык дәңгәләнгән яфраклары. Кызганыч, Альмирада 10 балл алырга мәҗбүр булабыз. Зилә өстенә 10 балл өстәлә. Шулай итеп, чираттагы соравыбызга күчәбез. Кояштан якынча 150 миллион километр ераклыкта урнашкан планета. Сорауга беренче булып Зилә җавап бирәчәк. Ничә балл куясың? Мин үземә 5 балл куям. Альмира? Мин үземә 6 балл куям. 6. Җавап вариантлары: Марс, Меркурий, Җир, Юпитер, Венера. Минемчә, бу җир. Дөрес җавап җир. Җир дип саныйсың. Әйе. Яхшы, кабул иттем. Мин дә җир дип уйлыйм. Җир дип уйлыйсың. Әлбәттә, инде без сезнең белән чыгып үлчи алмыйбыз. Кайсы планета чыннан да 150 миллион километр ераклыкта урнашкан икән Кояштан. Ләкин Җир Кояшка якын планеталарның 3-нчесе. Шулай бит? Әйе. Аның орбитасы Кояштан якынча 150 миллион километр ераклыкта урнашкан. Җир өлешенә Кояш яктысы һәм җылысыны аз микъдары гына туры килә. Кояштан нәкъ менә шундый ераклыкта булуы Җирне артык кызудан һәм артык туңудан саклый. Әфәндим кызлар, шулай итеп без сезнең белән беренче турга йомгак ясыйбыз. Әлегә Зиләнең өстенлеге. Шулай итеп, кызлар, без сезнең икенче турыбызны башлыйбыз. Икенче турда сезнең һәрберегезгә дә 5 тезис әзерләнгән. Һәрбер дөрес җавабыгыз өчен сезнең исәбегезгә 5 балл булачак. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Күп итеп баллар эшләү мөмкинлеге. Шулай итеп, бу турда сез барлыгы 25 балл эшләгәнсез. Альмира, иң беренче синең белән уйныйбыз. Икенче турдан сиңа тәкъдим ителгән тезислар. Яун төшемнәрнең күләмен высоткомер белән үлчиләр. Алтын Урда 200 ел яши. Шахматның ватаны Кытай. Су үсемнәр югары төзелешле үсемлекләр һәм соңгысы юкка, юктан тиккә сәбәп максат рәвешләре. Минемчә, дөрес тезислар. Ул беренче явым төшемнәрнең күләмен высоткомер белән үлчиләр. Икенче шахмат ватаны Кытай. Өченчесе су үсемнәре югары төзелешле үсемлекләр һәм юкка, юктан тиккә сәбәп максат рәвешләре. Алтын Урда 200 ел яши, ул дөрес түгелдер. Яун төшемнәрнең күләмен высоткомер белән үлчиләр. Чыннан да шулай. Шахматның ватаны Кытай түгел, Һиндстан. Су үсемнәр югары төзелешле үсемлекләр түгел. Алар түбән төзелешле. Юкка, юктан тиккә чыннан да сәбәп максат рәвешләре. Алтын Урда 200 ел яши. Син 2 дөрес җавап бирдең. Шуңа күрә син бу турда 10 балл эшләдең. Зилә, хәзер инде синең чиратың. Тезисларны сайларга, димәк, сиңа тәкъдим ителгән тезислар. Су саклагычлар ясалма сулыклар, моряклар ераклыкны үз еллар белән үлчи, Вавилон иленең иң куәтле патшасы Хаммурапи булган, Россия Федерациясе гимны авторы Сергей Михалков, Җирән гөмбә, ал гөмбә, көпшәле гөмбәләр. Минемчә, су саклагычлар ул ясалма сулыклар дигән тезис дөрес. Икенчесе моряклар үз еллар белән Моряклар ераклыкны үз еллар белән үлчиләр. Минемчә, бу тезис дөрес түгел. Вавилон иленең иң куәтле патшасы Хаммурапи булган. Әйе, минемчә, бу тезис дөрес, чөнки Хаммурапи ул беренче династиясының 6-нчы патшасы була. Дәвам итәбез. Россия Федерациясе гимны авторы Сергей Михалков. Әйе, минемчә, бу тезис шулай ук дөрес. Һәм соңгы тезис Җирән гөмбә, ал гөмбә, көпшәле гөмбәләр. Минемчә, бу тезис дөрес түгел. Син бөтен тезисларны дөрес әйттең. 25 балл синең исәбеңә була. Икенче турыбызга да йомгак ясыйбыз. Беразны ялгышулар да булды. Ләкин әйдә кайсын төшерме? Өченче турыбызны башлыйбыз. Ул инде безнең тәртип дип атала. Бүлмәгездә һәрвакыт тәртипме сезнең? Әйе. Бүген инде әйдәгез хронологик тәртипне төзербез.
Birinchi bo'lib Zila, sen 3-turni o'ynayapsan. Demak, senga Moskva knezlari ismlari berilgan. Shularni idora etuvchilarni xronologik tartibda kerak bo'ladi. Demak, ular Ivan Kalita, Yuriy Danilovich, Dmitriy Donskoy, Daniil Aleksandrovich, Vasiliy I. Menimcha, birinchi u Daniil Aleksandrovich, ondan so'ng Yuriy Danilovich, ondan so'ng Ivan Kalita, ondan so'ng Dmitriy Donskoy, ondan so'ng Vasiliy I. So'rovlarim yo'q, barisida durust. Aferin. Eng birinchi knez ul Daniil Aleksandrovich edi. Onları Yuriy Danilovich, üçüncüsü Ivan Kalita, dördüncüsü Ivan Kalita'dan so'ng Dmitriy Donskoy ham so'nggisi Vasiliy I. Aferin. İkiniz de bu turda döpdürü cevap berdiniz. Endi kelasi turumuzda biz sizga temalar so'ylarmiz. Shunga ko'ra yaxshilab o'ylayveramiz. Dördüncü turumuzni boshlaymiz. Bugun sizga 3 tema taqdim etilgan. Zila bizning ballari ko'proq, shunga ko'ra u birinchi bo'lib tema so'ylayacak. Mana u temalar: qushlar, yilg'alar, tog'lar. Qaysi temani so'ylaysan? Yilg'alar temasini saylandir, chunki qushlar temasi menga bek yoqim tugul, ham tog'larni da men bek yaxshi bilib o'tirman. Yilg'alarni yaxshi bilasan. Eye. Yaxshi tekshiramiz. Almira sen? Men qushlar temasini saylayman. Chunki u menimcha tog'lar temalardan yengilroq bo'lardir. Sen bizning aliga sinlik bilan bording, shunga ko'ra yilg'alar temasini so'ylading. Hozir endi sening bilan biz yilg'alar temasini to'xtalamiz. Demak, senga men 4 so'rov hozirladim. Har so'rovning javob varianti bor. Bir javob bersang 5 ball sening hisobingga bo'ladi. Shulayda bu turda sen 20 ball ishlay olasan. Demak, birinchi so'rovni taqdim etaman. Yilg'a ikkinchi bir yilg'aga, ko'lga yoki dengizga quygan o'rni nechik ataladi? Yilg'a o'zani, yilg'a boshi, yilg'a tomog'i, yilg'a sistemasi. Menimcha bu so'rovga durust javob u yilg'a tomog'i. Yilg'a tomog'i chindan da ikkinchi bir yilg'a yoki ko'lga, dengizga quygan o'rin yilg'a tomog'i deb ataladi. Davom etamiz. Murray yilg'asi qaysi materikda o'rnashgan? Avstraliya, Afrika, Evrasiya, Kunyoq Amerika. Menimcha Murray yilg'asi Avstraliyada o'rnashgan. Murray Avstraliyaning eng zo'r yilg'asi, u ketmi, ammo uning suv ko'lami yil aylanasida keskin o'zgarishlar kechiradi. Durust bo'ldi bizim. Davom etamiz. 3-so'rov. Amazonka ham Kongo yilg'alari nindi suv bilan to'yinadi? Buzliqlar, yomg'ir suvlari, yer osti suvlari, qor suvlari. Amazonka ham Kongo yomg'ir suvlari bilan to'yinadi. Amazonka ham Kongo yilg'alari shundan da yomg'ir suvlari bilan to'yinadi. Durust bo'ldi bu. Davom etamiz. So'nggi 4-so'rov. Idel yilg'asining uzunligi 3530 kilometr, 3350 kilometr, 3145 kilometr, 3685 kilometr. Menimcha Idelning uzunligi u 3685 kilometr. Eng uzun Yiroqlikni oldim Simmonda, lekin Idel tepik tegizlik yilg'asi uning uzunligi 3530 kilometr. Idel yilg'asining boshi uning tomog'idan nibari 250 metr biekdaroq yotadi. Shunga ko'ra yilg'aning og'im tezligi sekundidan 1 metrdan kamroq. Biz bugun qushlarning kulishini to'xtalamiz. Shulay qushlarning turlarini sanarmiz, borlarimiz qushlar bor ekan. Hamida albatta eng kichkina qushlarni esga tushirib o'tamiz. Sen hazırmı? Hazır. Bundan sana bir so'rov. Ketdik. Qushlarning yuragi necha kameralar? 2, 3, 4, 5. Qushlarning yuragi 4 kameralar. Bu ilk qushlarning yuragi shundan 4 kameralar. Aferin, davom etamiz. Bir qo'shanda bir uyaga 2 dan ortiq yumurta solmay, soatida yuzlab yunlash qurtlarni oshab, o'rmondagi bek ko'p og'ochlarni qutqarib qoladi. Qaysi qush turida so'z bor? To'qran, ko'ki, qornig'ash, turg'ay. Bir qo'shanda bir uyaga 2 dan ortiq yumurta solmay,
Минемчә, күке ул ояга 2дән артык йомырка салмый. Безнең якларда яшәүче ана күкеләр бер җәйдә 20-25 йомырка салалар. Йомыркаларын чит ояларда калдыралар, чөнки аларның үз оялары юк, оя кормый. Үзләре бер кайчанда бер ояга 2дән артык йомырка салалар. Бик дөрес җавап бирдем. Дәвам итәбез. 3нче сорау. Кайсы кош күчеп йөри? Күчмә кош. Шыпшык, иснәк, карабүрек, карга. Минемчә, күчеп йөрүче кош ул кара бүрек. Яхшы, чыннан да карабүрек күчеп йөри. Җир йөзендәге иң кечкенә калибре кошының авырлыгы күпме дип яңгырый. Шираттагы сораубыз. 1,6 грамм, 3 грамм, 2,8 грамм, 1,9 грамм. Калибри кошының авырлыгы 1,6 грамм. Әйе, калибрінің авырлыгы нибары 1,6 грамм, узынлыгы 55 миллиметр. Кечкенә булуга карамастан, көнгә үз авырлыгына 2 тапкыр артыграк ризык ашый. Нектар белән туклана. Сәгатькә 80-100 километрга кадәр очалар. Афәрин, бик дөрес җавап бирдең сорауларга. Син бу турда безнең 20 балл эшләдең. Бик яхшы җавап. Кызлар, икегезне дә тәбриклим. Сез бик зур эш башкардыгыз. Бик катлаулы сорауларга да, җиңел сорауларга да бик яхшы гына җавап бирдегез. Шуңа күрә киләчәктә сезне уңышлар телим. Укуларыгыз гөрләп барсын, бәйгеләрдә катнашыгыз, шаянтыгыны карагыз. Иң шәп бала булырсыз. Киләсе шашларга кадәр уңышлар сезгә. Сау булыгыз. Акыл батыл ул минем яраткан тапшыруым. Бу тапшыруга әзерләнгәндә мин күп әйберне белдем. Белмәгәнне менә хәзер беләм инде. Мин беренче турга февральдә килдем һәм хәзер инде август башлана. И бу вакыт ничектер тиз генә үтеп китте. Мин акыл батылда җиңгән өчен бик шат. Мин моны көтмәгән идем. Мин беренче турда ук төшеп калам дип уйлаган идем. Сезгә дә әйтәсем килә. Сез бренди шоуга барсагыз, куркып тормагыз, чөнки барайбер сезнең кулларыгызда, сез булдырасыз.